Әлхәмдүлилләһ, вәссалату вәссәламу аля расулилләһ, Мухаммадин вә аля алихи вә асхабихи әҗмәгыйн. Рабби шрах ли садри вә яссир ли әмри вәхлүл угдәтән мин лисани йәфкаһу каули вә уфәввиду әмри иләллаһ, инналлаһа басирун бил гыйбад. Бүгенге көндә, хәзерге заманда иң зур проблема безнең мөселманнарда нинди проблемалар бар? Нәрсә дип әйтә аласыз? Безнең бүгенге көндә мөселманнар арасында, гомумән, мөселман җәмгыятендә нинди зур проблема күзәтелә? Ничек уйлыйсыз? Берлек. А? Берлек. Нәрсә? Берлек, берлек, берлек. Берлек. Общий. Әйе, бердәмлек җитми. Шулай дип әйтәсез инде. Тагын нинди проблемалар бар? Әгәр дә фикерләрегез бар икән, сез миңа язып җибәрегез. Кычкырып булмый инде, аңлыйм. Но язып җибәрегез, сорауларыгызны да языгыз. Иншалла, вәгазьнең азагында без сезнең белән бу сорауларны карап китерербез, иншалла. Бүгенге көндә бердәмлекнең булмавы сәбәбе һәм инде башка төрле сәбәпләр, башка төрле проблемаларның төп сәбәбе менә монда дөрес түгел безнең. Кальби авырулар күп. Моның белән килешәсезме? Ягъни бездә мөселманнарда теге русча әйтмешли не в шутку кальби авырулар чыннан да күп. Шулай бит инде. Беренчедән, мин сезнең белән берәй бер сөйләп китәсем килә. Менә мондый мәҗлесләрнең әҗер-савабы нәрсәдән гыйбарәт? Менә хәзер әгәр дә җир йөзендә карасагыз, андый мәҗлесләр бик күп. Төрле мәҗлесләр. Анда дискотекалары да бар, кирәкмәгән башка төрле мәҗлесләр дә җыела. Җыелалар дөньяны җимерү нияте белән, җыелалар динне җимерү нияте белән. Җыелалар баю нияте белән, ягъни бөтен күп кенә мәҗлесләр, күп кенә шушындый утырышлар үтә бер максат белән, ягъни дөньяви максат белән. Ләкин сезнең монда килүегезнең сәбәбе, акча мин таратырга килмәдем. Ризык та алып килмәдем үзем белән күп итеп. Наоборот, үземне ашатып җибәрерләр, дип әйтте инде миңа Рәдиф хәзрәт. Рәдиф хәзрәткә шалтыратам, әйтәм, килеп җитәм инде хәзер, үзең киләсеңме? Борчылма, борчылма, сине анда кабул итерләр, ашатырлар, ди. Мин әйтәм, мин бит ашарга бармыйм, вәгазь сөйләргә барам. Үзең киләсеңме? Юк, әзрәк, белмим, тырышырмын, әзрәк авырып киттем әле, ди хәзрәт. Ярар, мин әйтәм. Ярар, анысы мөһим түгел. Мөһим мәсьәлә, мәсьәлә монда менә шушы безнең мөселманнар бүгенге көндә шушылай торып җыелганбыз икән, безнең максатыбыз, безнең төп максатыбыз монда килүебезнең, Аллаһ ризалыгы өчен. Шулай бит? Ниндидер бер рухи ризык алып кайтырга дип килдек. Чөнки беләбез, безнең тәнебез, җаныбыз бар. Кеше ике өлештән тора. Тәннән һәм җаннан. Әгәр дә тәнгә өч көн ризык бирмәсәң, нәрсә була? Ризык түгел, суын да бирмәсәң, нәрсә була? Үлә. Это в крайнем случае инде. Хәлсезләнә. Бик күп көч югалта. Өч көн турында сүз бара, җәмәгать. Ә җаныбызга без кайвакыт еллар буе ризык бирмибез. Ул ач. Аның да хакы бар ашарга. Кайвакытта безгә киләләр, менә вәгазь сөйлибез, шулай аңлатабыз. Бер генә сорау, мәйтәм, нишләп намаз укымыйсың? Мин ди күңелем белән ышанам, ди. Шундый сорауга җавапны, шундый, шундыйрак җавап ишеткәнегез бардыр инде. Менә хәзрәт тә шаһит, шулай бит инде. Күп кенә кеше шул сорауга шулай җавап бирә. Мин күңел белән ышанам, ди. Мин әйтәм, рас күңел белән ышанасың икән, ник күңел белән ашамыйсың соң, мин әйтәм. Күңел белән ашап та була бит инде, мин әйтәм. По сути. Хәзрәт, алай булмый бит инде, ди. Мин әйтәм, күңел белән син, күңел белән син сайлыйсың, күңел белән син сайлыйсың. Кулың белән алып, ул бит ашау процессы тоже җиңел генә түгел, җәмәгать. Уйламагыз алай рәхәт ул дип. Ашау процессы физик яктан да, рухи яктан да, хәтта фәнни яктан да бик авыр процесс икән. Ул ризыкны сузылып алырга кирәк, аның өчен кул кирәк. Кул җитми, бармак кирәк. Фикерләр өчен генә әйтәм мин сезгә аны. Фикерләргә кирәк бит инде әзрәк безгә. Тоттың, аны авызга салырга кирәк. Авызга салу гына җитми, аны чәйнәргә кирәк икән. Чәйнәү җитми, аны йотырга кирәк. Әгәр дә менә мондагы безнең механизм, йота торган механизм бар монда, эшләмәсә, ничек син аны йотыр идең? Ничек ул ризык анда керер иде? Мин бик күп кенә больницаларга, шифаханәләргә, детский хоспис ишеткәнегез бардыр инде, балалар бик авыр чирләр белән авырта торган хосписларга да җөргәләдем. Бүгенге көндә, иншалла, һаман җөрергә тырышам. Аннан анда киләсең, бөтенләй икенче дөнья. Җылап чыгып китәсең. Бик зур гыйбрәтләр күрәсең. Менә шушында син әзрәк җиргә төшәсең инде, ул балаларны күргәч, ул авыруларны күргәч. Вот аларда ул кайбер кайберләрендә бу механизм эшләми. Чәйни алмый ул, я йота алмый ул. Шприц аркылы җибәрәләр аңа ризыкны. Минем әтием мәрхүм шулай ук авыр чир белән дөньядан китте. Ул да шприц белән ашыйдыр иде соңгы көннәрендә. Шундый ләззәт Тле нәрсә икән ул, ди, ашау, ди. Мин аны нәрсәгә сөйлим? Аллаһ Тәгалә безгә шулкадәр зур байлык биргән, нигъмәт биргән, ә без һаман риза түгел. Без, безгә һаман җитми. Аннары җан. Җанның да бит, җәмәгать, аның хакы бар, ризыгы бар. Аның ризыгы, беләбез, нәрсә? Зикер. Шөкер. Намаз, ураза, Коръән, изге гамәл һәм башкалар, һәм башкалар. Менә хәтта ятимнең башыннан гына сыйпап куйсаң, күңелгә рәхәт була. Нәрсәгә күңел рәхәтләнеп китә? Җан үзенә ризык ала. Эшләгән изгелек аркасында гына да җанга ризык керә. Но без әйтәбез, туктале, Яшьләргә дәгъват кылабыз менә шулай, авылларга, районнарга чыгып. Кайвакытта клубларга да чакырганнары бар. Клубта анда намаз укымаган кешеләр дә килә. Син нишләп намаз укымыйсың? Хәзрәт, ну хәзер инде яшь, яшь бит әле мин, мин картайгач можно килермен, ди. Мин боларның картайгач ник Аллаһ та Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте бит инде, Һәл тантазируна Мәүтән муҗһизән. Әллә сез, ди, көтелмәгән үлемне көтәсезме, ди? Яки бик каты зәгыйфьлеккә илтә торган картлыкны көтәсезме, ди? Ай-хай, авыр сорау. Картлык нәрсә дигән сүз бу? Картлык ул рәхәтләнеп сәҗдә кыла алмыйсың. Рәхәтләнеп рукугыңны кыла алмыйсың. Аягың авырта. Кулларың авырта, тезләрең авырта, давление. Намазның рәхәте булмаска мөмкин. Шуңа күрә яшь чакта килергә куша Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Аннары аларның менә шушы картайгач киләм әле, пенсия чыккач киләм әле дигән сорауга җаваплары Аларның менә шушы тормыш буена, менә шушы яшәү дәверендә, яшьлек дәверендә бөтен дөньяны кырып, урлап, бөтен гөнаһны эшләп бетерим әле, картайгач, пенсия чыккач тәүбә кылырмын дип уйлый. Гадәттә шулай. Шуңа күрә алар бераз генә соңрак киләләр. Алар юхади'ун Аллаһа вәлләзина аману. Аллаһны ялганларга телиләр, ди Аллаһ Тәгалә. Һәм иманлы бәндәләрне ялганларга телиләр, ди. Юхади'ун Аллаһа вәлләзина аману ва ма яхдa'ухум. Алар ди, Илля әнфусәһум ва ма яшьурун, алар үз-үзләрен ялганлыйлар ди. Аллаһны ялганламыйлар алар. Сами себя люди обманывают. Шулай бит инде. Менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм менә шушындый төр мәҗлесләр турында бик мәшһүр хәдис әйтеп китте безгә. Бу хәдисне без сезнең белән карап китәбез бүген. Бу хәдис Сахих Әхмәд риваятендә килә. Ан Әгъмәш, ан Әби Салих, ан Әби Һурайрата ва ан Әби Сәгыйд әл-Худри радыяллаһу анһу кал, Инналлаһа азза ва җәл ва мәлаикәтә саяхина фил ард фадлан ан китабин нас, фа иза ваҗаду кауман язкуруналлаһа азза ва җәл, тәнадәү һәлумму иля багъятикум Фәйҗиуна фәяхфуна бихим иля сәма. Нәрсә дигән сүз бу? Мин аны бөтен гарәпчәсен сөйләп тормыйм да, бик озын. Мәгънәсен генә аңлатып китәм. Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең бар фәрештәләре ди. Җир йөзендә алар төшәләр һәм эзлиләр шундый урын, кайда җыелдылар Аллаһ турында, дин турында, ислам турында сөйләргә, тыңларга, ягъни, кыскача әйткәндә, Аллаһны зикер кылырга. Шулай бит инде? Шундый урын эзлиләр. Менә без бит инде сезнең белән күрәбез икән, күкләргә карыйбыз бит инде, йолдыз күрәбез. Йолдыз күренә. Әмма фәрештәләр җир йөзенә караган вакытта, кайда Аллаһ Тәгаләне зикер кылалар, аларга да шулар йолдыз кебек шушы йортлар яктырып тора икән, нурлы булып тора икән. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйткән, хәтта өйләрегездә дә балаларыгызга, гаиләләрегезгә хәдисләр, Коръән аятләре өйрәтегез дигән. Без көненә Коръән ничә аять укыйбыз? Балаларга ул хәдисләрне, аятларны укыйбызмы? Сорау биреп карагыз үзегезгә. Бармы ул практика безнең өйдә? Фәрештәләр эзләр икән урын, кайда Аллаһны зикер кылалар. Табырлар. Менә мисал өчен, инша Аллаһ, без шулардан булсак иде дип дога кылыгыз инде. Килерләр икән шул фәрештәләр. Һәм Аллаһ Субхана ва Тааля, фәякулуллаһ азза ва җәл, әйтер Аллаһ Тааля, нәрсәгә алар шулай җыелдылар? Ни өчен алар килделәр монда? Шунда фәрештәләр әйтерләр, сине зикер кылсын өчен. Сине мактар өчен, Синең ризалыгың өчен, Сине тәсбих кылыр өчен, дип әйтә. Бөтенебез дә шул ният белән килдек. Акча нияте белән дә түгел, кәеф-сафа кору нияте белән дә түгел, башка ният белән түгел, фәкать Аллаһны искә төшерергә, гыйлем алырга, ниндидер булса файда ап китергә дип. Күңелебезгә бер ризык Алырга дип килдек. Шулай бит инде? Ярар. Шунда Аллаһ Субхана ва Тааля әйтә, Мине зикер, зикер кылырга килгән булсалар, ә алар мине күргәннәре бармы соң? Вот сорау. Кайсыгыз Аллаһны күргән бар монда? Ә ник килдегез алайса? Күрмәгәч, ишетмәгәч. Бездә әйтәләр бит, хәзрәт, татар тотып карамыйча ышанмый, ди. Мин әйтәм, Аллаһ Тәгаләне тотып карар өчен күп акыл кирәкми. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә үзе әйтә, Иннә фи халкис сәмавати вәл ард, вә ихтилафил ләйли вән нәһар, лиаятин ли улил әлбаб. Мәшһүр аять. Аны мәдрәсәләрдә укыталар. Менә бу аятьтә Аллаһ Тәгалә әйтә, дөреслектә җирнең вә күкнең яратылуында. Игътибар итегез шул аятьтә. Җирнең вә күкнең яратылуында хакыйкый рәвештә көннең вә төннең алышуында акыл ияләре өчен зур гыйбрәтләр бар, ди. Зур гыйбрәтләр бар. Ләкин Аллаһ Тәгалә менә шушында акыл ияләре кем соң алар дигән сорауга да җавап бирә. Әлләзина язкуруналлаһ диде. Алар ди Аллаһны зикер кылалар. Ул теге профессорлар, физик, химиялар, химиклар, алар акыллы бәлки, әмма әгәр дә Аллаһ Тәгалә белән бәйләмәсәләр гыйлемнәрен, Аллаһ Тәгаләне мактамасалар алган гыйлемнәре өчен һәм шушы гыйлемгә карап, физикасын, химиясен өйрәнеп, менә шул галәмгә карап, шушы фәнне өйрәнеп, Сөбханалла дип әйтә белмәсәләр, алар акылсыз. Хакыйкый акыл кеше шул ди Аллаһ Тәгалә, Әлләзинә язкуруналлаһ. Алар Аллаһ Тәгаләне зикер кылучылар ди, искә төшерүчеләр. Кыямән вә ку'удан вә аля җунубихим. Баскан килеш, утырган килеш һәм яткан килештә алар гел Аллаһ Тәгаләне искә төшерүчеләр. Аның белән генә чикләнмиләр алар. Вә йәтәфәккәрүнә фи халкис сәмәвәти вәл ард, акыллы кеше җир вә күккә карап фикерли. Алар, ди, фикерлиләр, җирнең вә күкнең яратылуына карап, ди, сокланып, Сөбханаллаһ, кара моны, дип. Сүбхәнәкә! Һәм әйтәләр, Мә халәктә һәзә батилә! Әй Раббыбыз! Син боларны, җир вә күкләрне, безләрне, дөньяларны, ахирәтләрне тиктомалга, файдасызга, сәбәпсезгә яратмадың. Аллаһ Тәгалә җир йөзен тиктомалга, файдасызга, сәбәпсезгә яратмады. Һәм әйттеләр, Сүбхәнәкә! Син һәр нәрсәдән пакь булдың. Бөтен хәмд-сәнәләр Сиңа, йа Раббыбыз! Фәкина гәзәбән-нар! Безне ут газабыннан коткарсаңчы. Менә ул чын Аллаһ Тәгаләне зикер кылучы затлар, алар Аллаһның мәхлукатларына карап, Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлеген таныйлар. Әгәр дә без әйтәбез икән, менә бу өстәлне ясаучы турында. Мисал өчен мин әйтәм, мин ышанмыйм, бу өстәл кемдер ясаган дип. Өстәл үз-үзеннән барлыкка килде, сам по себе. Сез миңа әйтәсез, хәзрәт, син җүләр. Алай булырга мөмкин түгел. Ничек инде Аллаһ Тәгалә менә адәм баласы менә шушы өстәлнең үзе-үзеннән барлыкка килмәгәненә ышанмый? Кемдер ясаган, мастеры бар аның. Ә дөнья вә күкләрне яратучы Аллаһ Тәгалә, имештер, юк икән, күрмәдем мин аны. Әнә күрү шарт түгел, аны ахирәттә Аллаһ Тәгаләнең сайланган бәндәләре генә күрер, иншаллаһ. Ләкин монда сорау, бик матур сорау. Аллаһ Тәгалә фәрештәләреннән сорый. Болар җыелганнар, дога кылырга, зикер кылырга, намаз укырга, Вәгазь тыңларга, тик алар мине күргәннәре бармы соң? Юк. Аллаһ Тәгаләнең җавабын карагыз. Ә күрсәләр нишәрләр ди. Сез күрмичә гыйбадәт кыласыз монда. Күрмичә зикер кыласыз. Күрмичә вәгазь тыңлыйсыз. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен, өметен баглап килдегез монда. Җаныгыз, тәнегез белән шәт бер файдалы сүз, Аллаһның сүзен тыңлап китермен дип. Аннары тагын бер мөһим сүз әйтәсем килә. Аллаһ Тәгаләнең мәчетендә фәкать ул чакырган кеше генә килә ала. Аллаһ Тәгаләнең юлында өч кеше Аллаһның кунагы булыр, ди. Берсе, өеннән чыгып китеп, мәчеткә чыккан кеше, ди, өенә кайтканчы Аллаһның кунагы булыр, ди. Икенчесе, Аллаһ юлына дип хаҗга чыгып киткән кеше, өенә кайтканчы Аллаһның кунагы булыр, ди. Һәм инде авыру кардәшенең хәлен белергә дип барган кеше Аллаһның кунагы булыр, диде. Менә бу бик мөһим. Без Аллаһның кунаклары монда. Һәм Аллаһ Тәгалә теләгән бәндәсен монда кертте. Без уйлыйбыз, мин теләдем, юк, Аллаһ теләде синең монда килүеңне. Бу бик зур дәрәҗә безнең өчен. Чөнки Мәликүл Мүлүк, патшаларның патшасы булган Аллаһ Тәгалә үзе безне монда китерде. Һәм без аның каршысына килеп намаз укыдык. Аның турында вәгазь тыңлыйбыз, иншаАллаһ. Һәм инде хәдиснең дәвамын карагыз. Күрсәләр нишләрләр дигәч, шунда фәрештәләр әйтте. Шунда алар башын күтәрмичә, хәтта кыямәт көненә кадәр башын күтәрмичә, Сиңа тәсбих һәм тәхлил әйтүдән туктамаслар, ди. Ярар. Ә алар нәрсә сорыйлар соң? Нәрсәгә, нинди ният белән җыелдык? Без бит инде ниндидер бер ният белән килдек монда, гыйлем алырга яки җәннәт сорарга. Бит без җәннәт сорыйбыз бит. Шулай бит Аллаһ Тәгаләдән гадәттә. Җәннәткә өметләнәбез бит намаз укыгач, зикер кылгач, ниндидер изгелекләр кылгач. Шулай бит инде? Ә ул җәннәтне алар күргәннәре бармы соң, ди Аллаһ Тәгалә сорый. Юк. Ә менә күрсәләр ничәрләр, ди. Җәннәтне күрсәк ничәрбез, җәмәгать? Нинди хәлгә төшербез? Шунда фәрештәләр әйтерләр, Әгәр дә алар җәннәтне күрсәләр, җәннәткә илтә торган бөтен юлларга кереп, шунда омтылырлар иде, ди. Җәннәткә кертә торган юллар күп. Әти-әнине тыңлау, әйе, кардәшеңә хәерле сүз сөйләү, сәдакалар бирү, күршең белән хәерле мөгамәләдә булу. Намаз уку гына түгел бит ул, җәмәгать, җәннәткә керү. Намаз уку гына түгел. Намаз укыйсың да, аннары барып күршеңне рәнҗетсәң, җәннәтле булмыйсың син. Намаз укы да күршеңә барып бәлеш кертеп бир, мисал өчен. Бу бик мөһим мәсьәлә. Аллаһ Тәгалә белән элемтә корасың килә икән, Аллаһ Тәгалә белән хәерле мөнәсәбәттә буласың килә икән, башка кешеләр белән дә хәерле мөнәсәбәттә бул. Аллаһ Тәгаләнең җәннәтенә ирешергә телисең икән, башкалар белән дә хәерле мөнәсәбәттә бул. Әгәр дә син Намаз укып, аннан соң барып таласаң, сүгенсәң, башкасына начар сүз әйтсәң, хатыныңны рәнҗетсәң, балаларыңны елатсаң, яки гом бөтенләй аннан да хуже булган нәрсә инде, аягын күтәреп диванда ятсаң, бернәрсә эшләмичә. Аннан да хуже нәрсә юк инде. Син җир йөзендә йөргәнче җир астында ятуың хәерлерәк. Кеше хәерле гамәл, изге гамәл кылыр өчен яратылды. Шунда фәрештәләр сорадылар, Я Раббыбыз! Ягъни Аллаһ Тәгалә сорады, Тагын нәрсә сорыйлар алар дигәч, Җәһәннәмнән коткаруыңны сорыйлар, ди. Ә ул җәннәт, җәһәннәмне аларның күргәннәре бармы? Гадәти сорау тагын. Юк, күргәннәре юк. Ә бер күз белән генә күрсәтсәм мин аларга, нәрсә, нишәрләр, ди. Җәһәннәмне бер генә Кисәген генә күрсәгез, ничәрләр, ди. Монда бик матур әйтелгән. Ләкану ашадда һарбан минһа ва ашадда нуфуран. Алар менә һарбан дигән һәм нуфуран дигән сүз гарәп теленнән тәрҗемә кылына, русчага тәрҗемә кылсаң болай була. Очень быстро будут бежать от него. Менә бик тиз качырлар җәһәннәмнән. Ягъни җәһәннәмнән кача торган гамәлләр эшләрләр иде, ди. Чын чынлап җәһәннәмне күрсәләр, ди. Шунда Аллаһ Тәгалә әйтер, Әгәр дә алар чыннан да шундый ният белән җыелганнар икән, әй, фәрештәләрем, шаһит булыгыз, мин аларны бөтенесен дә гафу иттем, диде. Бер кулны күтәреп сорыйк әле, йа Раббыбыз, шушы мәҗлес бәрәкәтендә безнең гөнаһларыбызны ярлыкасаң иде барыбызны да һәм җәннәт әһелләреннән кылып, җәһәннәм утыннан коткарсаң иде. Амин. Менә шундый ният белән килгәнсез икән, Аллаһ Тәгалә чыннан да безне, инша Аллаһ, коткарыр. Шуннан соң фәрештәләр әйтерләр, анда бер кеше килде. Бөтенләй икенче эш белән килде бу. Теге вәгазь тыңларга да килмәде, болай гына килде, дусын көтеп утыра инде шунда. Мисал өчен дип әйтәм. Дусын көтеп утыра. Ягъни аның вәгазь тыңларга да нияте булмады, зикер кылырга да нияте булмады, намаз укырга да нияте булмады. Шунда Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: Хумул каум ла яшка җулусахум. Бу шундый кавем, ди, шундый халык кем җыелды. Кем анда килде, бәхетсез булмас, диде. Барыбер нәрсә булса да алып китәчәк. Бер әйбер дә онытмагыз. Бу кеше килде икән, димәк, Аллаһ теләде. Шулай ук. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тагын бер хәдисе бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай вәгазь сөйләп утырганда өч кеше кереп килә. Берсе килеп утырды, тыңлады, икенчесе оялып читкә генә кереп, читкә генә китеп утырды. Ә өченчесе борылып китте. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм шунда әйтте: Сезгә шушы өч кеше турында хәбәр биримме? диде. Әйе, я Расулуллаһ. Кем килеп утырды, синең турында әйтәм, ди. Аллаһ Тәгалә сиңа борылды, ди. Син аңа йөзең белән борылдың, Аллаһ Тәгалә дә сиңа каршы борылды, сиңа рәхмәте булды, ди. Кем оялып утырды, ди, тегендә кырыйга китеп, ди, Аллаһ та анда оялды, ди. Ә кем борылды, ди, китеп, мәчеттән чыгып китте, Аллаһ та аннан борылды, диде. Аллаһ Тәгалә безгә тәүфыйк бирсен инде, иншаллаһ. Тагын бер хәдис. Бисмиллаһир рахманир рахим. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән килә, Әнналлаһ Тәгалә халака мәләкән, ләһу җәнахун фил мәгъриби ва җәнахун фил мәшрик. Аллаһ Тәгалә бер фәрештәне халык кылды. Аның бер канаты мәшрикта, бер канаты мәгъриб. Беләсезме нәрсә ул мәшрик һәм мәгъриб? Кем белми? Нәрсә дигән сүз? Запад и Восток инде. Ва рәсуху тахта аль-арши. Башы аның гарш астында. Ва риҗләһу тахта аль-арди сабиа. Аяклары аяклары Җиде кат җир астында, ди. Вә аләйһи би'адәди халәкаллаһу тәгалә риш. Һәм анда, ди, Аллаһ Тәгалә күпме менә хисапсыз аңа каурыйлар халык кылды, менә шушының канатында, ди. Вә иза салля раҗулун ау имратин мин уммәтин аләй. Әгәр дә берәр кеше, хатын-кызмы, ир кешеме, миңа берсе булса да бер салават әйтсә, ди, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең турында сүз бара инде. Менә монда килдек икән, без Аллаһ Тәгаләнең хәмед-сәна укыдык. Шулай бит инде? Аны зикер кылдык, намаз укыдык, аннары салават әйтү әйтәбез. Шулай бит инде? Вассалату вассәламу аля расулина дип. Менә Пәйгамбәребез саллаллаһу нинди әҗер-савап эшләгәнегез турында хәбәр итәсем генә килә. Әгәр дә бер хатын-кыз яки ир кеше миңа бер салават әйтсә, Амарахуллаһу тәгалә әй ягъмисә фи бахри мин нур. Аллаһ Тәгалә әмер итә икән менә шушы фәрештәгә канаты белән нурдан ясалган диңгезгә чумдырырга шушы канатын. Гарш астында булган нурдан ясалган диңгезгә. Фәягъмису фи, ул анда батырачак, шушында канатын. Сумма яхруҗу вә янкут, шуннан соң ул аны чыгарачак һәм сыктырачак, әйбәтләп. Фәюктару мин күлли ришәтин кытра, һәрбер каурыйдан агып төшер икән тамчы. Бик күп тамчы була инде бу. Фәяхлукуллаһу тәгалә мин күлли кытратин һәрбер тамчыдан Аллаһ Тәгалә яратыр мәләкән, бер фәрештә. Фәястагфиру ләһу яума ястагфиру ләһу иля яумил кыяма. Кыямәт көненә кадәр шушы фәрештәләр аның өчен истигъфар кылып торырлар икән. Бу бик мөһим, салават әйтүнең дәрәҗәсе. Хакыйкый мөэмин, әгәр дә чыннан да калебен чистартасы килә икән, без бит бөтенебез дә калебне чистартасыбыз килә. Ничек итеп аны башарга кирәк? Беренче, карарга кирәк үзебезнең телгә. Тел әшәке нәрсә. Шулай бит инде. Аның сөяге юк бит, шуңа күрә. Нәрсә килә акылга, шуны сөйли. Акылга килмәгәнне дә ышкындыра. Бер галим әйткән, Лисани кәл әсәди иза хараҗа әкәләни дигән. Минем ди телем арысланга ошаган ди. Мин аны чыгара калсам, ул мине ашар ди. Һәм җәһәннәмгә күпчелек халык борыны белән йөзе, менә борыны белән йөзе менә шушылай булыр, борыны озынлары озынаер, шул борыны белән атылыр ди җәһәннәмгә теленең әчесе аркасында ди. Һәм күпчелек кешеләр җәһәннәмгә эләгер шуның өчен. Кызганычка каршы, хатын-кызлар күпчелек булыр. Пәйгамбәребезнең хәдисе бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм Мигъраҗ кичәсендә, Бухари риваятендә килә ул хәдис, Мигъраҗ кичәсендә булганда, җәһәннәмдә күпчелек хатын-кызларны күрдем, ди. Ни өчен, йә Расулулла? дип сорагач, Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, Алар шөкерсез иде, ди. Һәм телләре әче. Алар кемгә шөкерсез булды дигәч, ирләренә, ди. Гомере буе ирләре аларга изгелек эшли, менә бер генә нәрсә что-то не то сделает ире, аннан да әшәке кеше юк. Карак та кадый белмисең, дип өскә менә башласа хатын-кыз, сто процентов әйтәм мин сезгә, урыны җәһәннәмдә була. Ир, хатын-кыз ир кешенең дәрәҗәсен, достоинство дип әйтим инде, төшерергә тиеш түгел. Кадак кадый белмәсә, башкасын белә. Ләкин дәрәҗәсен төшерергә ярамый. Насыйхәт рәвешендә әйтә аласыз, өйлән инде матурым. Ә тибенеп, кит моннан, кадак та кадый белмисең дип, дәрәҗәсен төшерергә ярамый ир кешенең. Ул ир кеше бит. Аңа итагать итәргә тиеш хатын-кыз. Гомер буе әйбәт була ир, стоит, әйтәм бит инде, бер генә әшәкелек эшләргә, әшәкелек тә түгел инде, берәр непристойный, ну, берәр нәрсә инде шунда, тик хатынга ярамаган инде. Всё, син, синнән дә әшәке кеше юк. Бу практикада күренә. Сез тормыш үткән кешеләр, әби-бабайлар беләсез инде. Шуңа күрә шөкер әйтергә телибез икән Аллаһка, хатын-кызлар, ирләрегезгә шөкер кылыгыз. Намаздан соң иң зур гыйбадәт хатын-кызның ул иренә итагатьле булу, диде. Әгәр дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм заманында бер хатын килде дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм аннан сорый, аның чөнки ире белән бераз авыррак мөнәсәбәтләр иде. Синең ирең белән хәлең ничек дип сорый. Аллага шөкер, мин аңа ярарга тырышам, ди. Тырышмасаң, үзеңә кара, диде, ул синең җәннәтең дә, җәһәннәмең дә, ди. Валлаһи, билләһил газыйм дип әйтәм, ир сездән риза булса, Аллаһ Тәгалә сездән риза булып җәннәткә кертә. Безгә кайвакытта әйтәләр, нәрсә эшлиләр алар ирләр шулкадәр? Без ди, җуабыз да, җыештырабыз да, бала да кая, нәрсә эшлиләр алар? Җәмәгать, кыямәт көнендә бөтен шишкалар ир өстендә була, сезнең өстә булмый. Сезнең өчен җавап бирәчәкләр алар кыямәт көнендә. Хатын-кызга нәрсә кирәк? Бер, бер генә әйбер кирәк аңа, ирнең ризалыгын гына алырга. Ә ир кешегә әнинең ризалыгын алырга кирәк. Әтинең ризалыгын алырга кирәк. Балаларның ризалыгын алырга кирәк. Ризык алып кайтырга кирәк. Ул менә әйтәм бит, көнен төнен эшли, гаилә дип тырыша, аннан өйгә кайта да хатын Вәт, син тегене эшләмәдең, дип өстенә атлана инде. Сүгенә-сүгенә. Шуннан китә. Тел аркасында бик күп кенә проблемалар, җәмәгать. Калебне чистарту иң беренче, әгәр дә без вәгазьче булырга теләсәк, бигрәк тә абыстай икәнбез, имам икәнбез, гыйлем таратабыз икән, вәгазь сөйлибез икән, иң беренче чиратта үзебезнең телебезгә карарга кирәк. Иң беренче чиратта телебезне ялганнан тыерга. Бу мөселманнарга яраклы нәрсә түгел. Икенчесе, гайбәт, ул бигрәк авыр. Безнең халыкта гайбәт, это самый тәмле нәрсә инде. Әби бабай белән яки ике әби белән утыралар икән сөйләшергә, телевизордан Кабызып, яңалыклатып карарга кирәкми. Бөтен яңалык шуларда. Алар сиңа яңалыгың да, яңалык булмаганын да сөйләп бирергә мөмкин. Гайбәт чыннан да татар халкы арасында таралган һәм без аны гөнаһка да санамыйбыз. Мулласы турында да, абыстае турында да, күршесе турында да, бөтенесен сөйләп, чәйнәп чыгабыз. Әле әйдә керик әле өйгә, чәй эчеп дәвам итәбез. Болай гына булмый. Болар белән разобраться надо. Әле бит чәйнәделәр, хәзер разборка ясыйлар болар. Гайбәт чыннан да бетерә бөтен изгелекне. Гайбәт кыямәт көнендә бөтен намазыгызны, зәкәтегезне, хаҗыгызны юк итә. Ул мәшһүр бер хәдис бар, ишеткәнегез бардыр инде. Анда килерләр намазлар белән, зәкәтләр белән, гайбәт сөйләгән аркасында син бөтен намазларың, зәкәтләреңне бирәсең. Банкрот шул була ди бит пәйгамбәребезнең хәдисе бар бит. Озын хәдис, сөйләп тормыйм инде, ишеткәнегез бардыр инде. Гайбәт бик опасный нәрсә ул. Гайбәт каян чыга? Бик күп кеше шул сорауга җавап таба алмый. Ә? Ни өчен кеше гайбәт сөйли? Зачем это вот? Нәрсәгә кешене чәйнәргә? Үзен аклау өчен. Ә? Үзен аклау өчен. Аңа. Үзен аклау өчен. Почти правильно, но мин сиңа болай гына әйтәм. Гайбәтне кеше сөйли беренчедән үз өстендә эшләргә вакыты юк аның, по ходу дела. Үз өстендә эшләр эшли башласа, үзенең гаепләрен таный башласа, мәсәлән, аның кешене чәйнәргә вакыты булмаячак. Бездә шулкадәр монда күп пычрак, шулкадәр күп безнең менә монда кальби авырулар, без аларны дәвалый башласак, кешене чәйнәргә вакыт таба алмаячакбыз. Кешене чәйнәргә телибез икән, шунда ук зикер әйтә башлагыз. Авыр зикер кылырга. Шулай бит, лучше чәйнәргә. Но зикер авыр кылырга. Юк, җәмәгать, зикер кылырга тырышыгыз. Әгәр дә йөрәк ярата икән безнең, менә кеше бит инде үлә, ахырына, ахырына карап бәя бирелә дигән бит Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Аның үлеме дә була шулай, ничек ул яшәде. Әгәр ул гайбәт сөйләп яшәде икән, ялганлап яшәде икән, урлап яшәде икән, арак эчеп яшәде икән, шулай үләчәк ул. Человек умирает на том, на чем он жил, диләр. Менә гайбәтнең бер сәбәбе шул, шуннан чыга. Кеше үзе турында уйламый, үзендә эшләргә теләми. Әтәъмуруна н-наса бил-бирри ва тансауна анфусакум ва антум татлуна л-китаб, афәлә тәгъкилун, ди Аллаһ Тәгалә. Сез, ди, кешеләрне өйрәтәсез, ә үзегезне онытасыз. Сез, ди, китап укымыйсызмы әллә, ди. Ягъни Коръән укымыйсызмы әллә, ди. Әфәлә тәгъкилун, уйлап карагыз, ди. Бу имамнарга, хәзрәтләргә бигрәк кагыла ул. Кешене өйрәтәбез, үз үзебез турында уйламыйбыз, үз өстендә эшләмибез. Үз өстендә эшләү иң кимендә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең хәдисләрен үтәргә кирәк. Ул да булса иртәнге зикерләр, кичке зикерләр, Ихлас, Фәләкъ, Нәс сүрәләрен уку иртәләрен, кичләрен. Һәр көнне булса да, әз булса да Коръән укып бару, үз өстебездә эшләргә кирәк. Вәгазьче кеше ул, гомумән, вәгазьче кешеме ул, мөгаллимме ул, имаммы ул, абыстаймы ул, кем булса да, ул охшаган пычакка, кисә торган пычакка. Ул үзе кисә, кешегә продуктлар, менә ашамлыклар тарата, ипи, ипи кисә, мәсәлән, кешегә тарата, ашата, шушы пычак белән ярдәмендә инде тарата бит инде. Ә пычакның үткенлеге бетә. Тупеет нож. Әгәр дә ул үткенләп тормаса пычакны, пычакның кирәге, файдасы булмаячак. Кеше дә шулай. Күп кенә авырулар, күп кенә проблемалар, күп кенә җир йөзендәге булган безнең менә шушы пычраклык, ул Аллаһның зикереннән ерак булганга. Аллаһ Тәгалә әйтә үзе Коръәндә, Вә мән әгърада ан зикри фә иннә ләһү мәгыйшәтән данкә. Әйтә пәйгамбәребез, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә, Әгәр дә сез минем зикеремнән ерак булсагыз, әгәр дә Аллаһ Тәгаләдән ерак булсагыз, зикер кылудан туктасагыз, сезгә авыр тормыш бирермен, диде. Ай, данкә дигән сүз гарәп теленнән сложнейшая жизнь будет у вас. Бик авыр тормыш булачак. Проблема арттан проблема булачак. Хәтта Кодси хәдистә килә, мин сезне шулай бу дөнья теге хайван кебек дөньяда эшләтермен, ди. Но мин язган кадәр генә барыбер ризыкны алачаксыз, ди. Син ишәк кебек эшләрсең, но ризыкны шул кадәр алачаксың, күпме Аллаһ Тәгалә тәкъдир иткән сиңа. Артыгын ала алмыйсың. Тегеннән проблема, моннан проблема булачак. Аларны чишү авыр булачак. Йөрәгең бетәчәк, сәламәтлегең бетәчәк. Рәхәтен күрмәячәксең. Күңелдә тынычсыз булачак. Һәм дә икенче бер аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма ягшу ан зикрир рахман нукаййид ләһу шайтан фахуа ләһу карин". Әгәр дә минем зикремнән ерагайсагыз, Мин сезгә дус итеп шайтанны бирермен, диде. Ну, сез бит теләмисез, дип әйтә Аллаһ Тәгалә, минем сезгә дус булуымны, раз сез мине зикер кылмыйсыз икән. Значит, дуслыгыз кем була? Шайтан була. Шулай бит инде. Димәк, әгәр дә сез телисез икән, минемне дусымны, дус булуымны, зикер кылыгыз, мине искә төшерегез. Фәзкуруни, бер күт, күп тапкыр укыйбыз без аны. Фәзкуруни, әзкуркум. Искә төшерегез, мин дә сезне искә төшерәм, диде. Менә бу аятьне укыган кеше, Ибне Аббас радыяллаһу анһу вә шәйх әл-Бинани әйтте. Аңа килеп сорадылар, Зикер нәрсә ул дип. Ул белә, шунда алар җавап бирделәр, Сез беләсезме, мин бит беләм, ди, кайчан мине Аллаһ Тәгалә искә төшерә. Сез беләсезме, кайчан сезне Аллаһ Тәгалә искә төшерә? Мисал өчен, менә сез беләсезме, кайчан Аллаһ Тәгалә сезне искә төшерә? Авыр вакытта. А? Авыр вакытта. Юк. Кайчан сез аны искә төшерсәгез. Әзкуркум. Сез Аллаһ Тәгаләне искә төшердегез икән, ул сезне искә төшерә. Менә шуны онытмагыз. Шунда ук информация барып җитә. Фәрештәләр шунда ук Аллаһ Тәгаләгә җиткерәләр. Аллаһ Тәгалә фәрештәләргә мохтаҗ түгел. Әмма ләкин шундый тәртип. Менә әгәр дә без Аллаһ Тәгаләне искә төшерәбез икән, Аллаһ Тәгалә безне искә төшерә. Кирәк вакытта гына искә төшерәбез икән. Аллаһ Тәгалә әйтер икән, Эх, бәндә, шушы тавышыңны күпме эзләдем, күпме көттем. Бу авырлыкны бирмәсәм, мине искә дә төшермәс идең, ди. Шушы авырлыкны мин сиңа бирдем, сине тавышыңны ишетергә теләгәнгә генә, ди. Бүген мин сиңа ярдәмемне бирәм, но иртәгә Фәзкурунның дәвамын карагыз. Вашкурули, шөкер кыл миңа. Шуннан соң. Вә лә тәкфурун, көферлек китермә миңа, ди. Вә лә ин шәкәртум лә әзидәннәкум, әгәр дә сез миңа шөкер кылсагыз, мин сезгә арттырырмын. Вә лә ин кәфәртум иннә азаби ләшәдид, әгәр дә сез көферлек китерсәгез, минем газабым бик каты, ди Аллаһ Тәгалә. Бөтен проблема үзебездә, җәмәгать. Эчке дөньябызны үзгәртергә кирәк. Шөкер дип әйтә, әйтергә өйрәнергә кирәк. Әлхәмдүлилләһ дип әйтергә өйрәнергә кирәк, авыр түгел бит ул. Әгәр дә син мин биргәненә риза булсаң, ди, күңелеңә һәм тәнеңә тынычлык бирермен, ди Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Шуңа күрә гайбәт ул чыннан да авыр әйбер. Икенче сәбәп, кешенең гайбәт кылуның сәбәбе. Йә әйюһәлләзинә амәнү иҗтәнибү кәсиран минәз-занн, иннә бәгъдәз-занна исм. Аятьнең башы, гайбәт турындагы аятьнең башы бу. Әй иман китергән бәндәләр, күп чамалаулардан ерак булыгыз, ди. Чөнки аның ахыры гөнаһ булырга мөмкин. Без күп чамалыйбыз, күп уйлыйбыз, күп, тегесе нәрсә әйтте микән, тегесе минем турында нәрсә уйлый микән, тегесе нишләп шулай әйтте микән, чәйнәп йөрибез эчтә. Они, а он, а что он, зачем он мне так сказал? Вот, нәрсәгә ул миңа болай дип әйтте? Вәсвәсәләнәбез, чамалыйбыз, фаразлыйбыз, әллә нинди фантазияләр керә башлый. Вот шуннан китә гайбәт. Менә моннан котылырга кирәк. Вәсвәсәләрдән. Ардыгызмы? Төгәллимме? Юк, юк. Тагын бер сәгать. А? Тагын бер сәгать. Тагын бер сәгать. Аннары ипине кисә алмыйм ич мин. Әйе. Нәмимә һәм бохтан дигән нәрсәне ишеткәнегез бардыр? Нәмимә һәм бохтан. Нәмимә, бохтан ул клевета, ул яла ягу һәм сүз йөртү турында сүз бара монда. Сәбәп булырга мөмкин йөрәгебезнең үлүенә. Үзегезнең телегезне хәерле сүз белән мәшгуль итегез, ди. Теле хәерле сүз белән мәшгуль булсын. Бизикрилләһи тәгалә, Аллаһ Тәгаләнең зикере белән, вә тиләвәтел Коръән, Коръәнне уку белән һәм вә мөзәкирәтел гыйлм, һәм менә мондый гыйлем мәҗлесләре белән күбрәк мәшгуль булсын телләрегез, калебләрегез, ди. Икенчесе, ул калеб, калебтә дошманлык, хөсетлек булмасын, ди. Мин сезгә кыскартып сөйлим, вакытым кыска. Чөнки Хөсетлек ул бөтен изгелекне бетерә. Ну, көнчелек бездә инде тоже кырыйда тормый. Гайбәт белән янәшәдә генә. Шулай бит инде. Көнләшү аркасында җәмәгать эчтәге бөтен яхшылыкны бетерәбез без. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва бик каты итеп әйтте бу хәдистә. Бу хәдисне риваять итә Әбу Давуд. Иннал хасада яъкулул хасанат кама таъкулун нарал хатаб. Дөреслектә көнчелек бөтен изгелекне ашый, ничек итеп ут утынны ашаган кебек ди. Күргәнегез бармы, мунча якканда ничек итеп ул көл кала? Утынны утка салгач. Шуннан соң нәтиҗәсе нинди? Кап-кара көл, бернәрсә калмый. Менә шушындый хәлдә булачак безнең йөрәгебез, әгәр дә бездә бу көнчелек өстендә эшләмәсәк. Көнчелек аркасында иблис мәлгун, мәлгун, шайтан булды да инде. Аңа кадәр ул зур дәрәҗәдә иде, беләсез. Көнчелек аркасында Адәмгә көнләште. Һәм бүгенге көнгә кадәр ул аны җиңә алмый. Тәкәбберлеген һәм көнчелеген. Ну, өченчесе тоже авыр. Йөрәкне тәрбияләр өчен, җәмәгать, күңелдә тынычлык барлыкка килсен өчен, җәмәгать, боларны эшләргә кирәк. Алар җиде генә. Ау, бер, әгәр дә без аны эшкә кертә алабыз икән, шушы җиде нәрсәне, без котылачакбыз, иншалла. Назруху ул күз. Харамга карамасын күзең. Эчемлекләргә дә карамасын күзең, диде. Кайвакытта җәһилият заманындагы пиволар искә төшерергә мөмкин. Тегендә берсе эчеп йөри, ах, тәмле итеп эчкән инде заманында, дип кызык, кызыгып кына куйсагыз, сезгә шул җитә гөнаһ өчен. Вот такое я вино когда-то пил, ох, тәмле иде ул, дип кызык, кызыкса, Аллага шөкер, мин гомеремдә эчкәнем юк, шуңа күрә белмим нәрсә икәнен. Әмма карап куйсаң, кызыгып кына, аның өчен дә гөнаһ була. Дөньяга карасаң, кызыгып, ай, бу дөнья шулкадәр матур, миңа да шундый йортлар, шундый елгалар, шундый байлыклар булса иде, дип кызыгып куйсаң да ярамый. Инде иң авыры, ирләр хатыннарга, хатыннар ирләргә карау. Бигрәк тә ярым шәрә килеш йөргәндә. Безнең теге бер хәзрәт мисал китергән иде. Менә шундый бер хәл булды, ди. Бу махсус эшләнгән нәрсә. Бер хатын-кыз ярым шәрә килеш йөри урамда, тегеңә килделәр дә бәйләнә башлады теге. Ник бәйләнәсең, ди, син, ди, фахишәгә охшаган, ди, шуңа бәйләнәм, ди. Ну, теге, мин аны нәрсәгә әйтәм, чөнки эксперимент ясыйлар инде болар үзләренчә. Менә, ди, врачка карасаң, врачны ничек танып була, ди. Врач киенгән ак халатта. Милиционер, полицейский инде хәзер. Киенә ниндидер формалар киеп, үзенең формасы бар, погоналары бар. Шулай ук военный кеше дә шулай, әйе. Аларга карап син әйтә аласың кем икәнен. Ә син инде киемең фахишәнең киеме. Нәрсә дип уйларга тиеш соң мин? Безнең элек әби-бабайларыбыз әз генә генә кыска итәк кисәләр, сүгәләр иде. Авыл буйлап йөртеп кыйныйлар иде. Ә хәзер нәрсә? Әби-бабай сүгә башласа, тегеләр үзләренчә шәһәр кебек үзләрен тотып, не учи меня диделәр дә китеп тә баралар. Городской бит инде, чё син аңа өйрәтәсең? Тәкәбберләнеп, бабай, давай, үзеңнең коммунизм белән яшә шунда, өйрәтмә миңа, дип китеп бара. Причем тут коммунизм? Ул әхлак, тәрбия турында сүз бара. Ә бездә ул юк практически. Менә шуннан башларга кирәк. Әхлак тәрбиядән. Балаларыбыз бүген көндә тыңламый безне. Бүген көндә без аларны тыңлыйбыз. Улым, малаем, кызым, нәрсә әйтәсең? Чабабыз артларыннан. Не дай бог эшләп кара алар, аларча. Үзеңне тотып кыйнарлар. Алла сакласын. Бу кыямәтнең галәмәте инде. Кыямәт алдыннан шулай булачак. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, Мән мәләә гайнәйһи бил харам, мәләә Аллаһу Тәгалә яумел кыямәти бин нар. Кем үзенең күзләрен харам белән тутыра, кыямәт көнендә ул күзләр ут белән тулыр, диде. Менә шунда истә тотыгыз. Һәм дүртенчесе ул ризык. Бу бик мөһим мәсьәлә. Харам ризык кермәсен эчегезгә. Бер тамчы да ди. Әгәр дә ул тамчы ризык керә икән, бер бөртек ризыкмы, тамчы ризык буламы ул? 40 көн буе намазыгыз кабул кылынмый, догаларыгыз кабул кылынмый. Һәм шушы бөртек эчегездән, карныгыздан, тәнегездән чыкканчы, сезне җир йөзендә һәм күкләрдә булган һәрбер фәрештә ләгънәт кылыр, диде. Әгәр дә шул халәттә үлсәгез, Алла сакласын, җәһәннәмдә булу ихтимал. Бик мөһим нәрсә бу. Теләсә нәрсәне кибеттән сатып алып, әй, ярый инде, печеньелар, төрле печеньелар бар хәзер, име, тортлары да бар, виносын салалар шунда. Вино ул нәҗес, сидек кебек, Алла сакласын. Аны ярамый кулланырга, хәтта анда торты буламы, башкасы буламы, карап алырга кирәк. Әгәр дә хәләл эмблема белән алсагыз, тагын да хәерлерәк. Сез 1000 сум харам садака биргәнче, бер сум садака бирүегез хәерлерәк. Күпкә. Менә шуны истә тотыгыз һәрвакытта да. Бишенчесе, кул. Кулыгыз сузылмасын харамга, Аллаһ Тәгалә тыйган нәрсәләргә, тыйган, сиңа тиеш булмаган малга, мәсәлән. Әгәр дә сезгә авыр икән, скамейкалар бар, утырыгыз. Хәзер мин төгәллим, иншалла. Алтынчысы нәрсә булдырырга кирәк безгә, ул да булса үзебезнең аякларыбызны Аллаһ Тәгалә тыйган җирләрдән ерак итергә, аракы мәҗлесләреннән, дискотекалардан ерак булырга кирәк. Андый җиргә бармаска кирәк. Аракы булган җирдә бер теләк тә кабул кылынмый. Бер дога да кабул кылынмый. Ә безнең туган көннәр бар. Безнең бар, әйтергә кирәк, туйлар. Шул туйларда да сикереп, биеп, акырып, кычкырып, мин сиңа бәхет, саулык, сәламәтлек телим дип кычкыралар. Аннары өстәл астында йоклыйлар. Хатыны мескен өстерәп кайта инде, ирен. Бәхетле, бәхет, бәхеткә чумган бит инде тегесе. Бик күп теләделәр аңа бәхетне. Хайванлык бит инде бу җәмәгать, кырыйдан карап торсаң. Һәм инде соңгысы, ул да булса Үзеңнең гыйбадәтеңне, тагатеңне, кылган бөтен изгелекләреңне төзәтеп, фәкать Аллаһ ризалыгы өчен генә булсын дип ният кыл. Ниятеңне үзгәрт. Менә монда. Аллаһ ризалыгы өчен эшлә һәрбер изгелегеңне, намазыңны, зикерләреңне. Ягъни риядан курк. Кеше ни кеше сөйләсен, кеше белсен дип түгел, Аллаһ ризалыгы өчен дип. Әгәр дә күңелгә шундый хис хис килде икән, шунда ук күзегезне җомып, ниятегезне төзәтеп куегыз. Икейөзлектән ерак булыгыз. Монда бер әйбер сөйләп, монда килеп кардәшеңә икенче әйбер сөйләргә кирәк түгел. Русча әйтмешли, будь честным. Әгәр дә синдә шушы сыйфатлар булса, менә шушы җиде сыйфат, шунда Аллаһ Тәгалә андый кешеләр турында әйтә, Әл-ахирату инда раббика лил-муттакин, бөтен ахирәт менә шушы җиде сыйфат булган кешедә, ягъни муттакиннарда. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте яусын игътибарыгыз өчен. Без муллалар тоже не святоши, русча әйтим инде. Бездә дә гөнаһлар бик күп, без дә ялгышабыз. Бер мулла җәһәннәмгә эләккән, мескен. Җылый да көлә. Җәлил хәзрәт бер сөйләгән иде, букка баткан башы гына күренеп тора, ди. Җәлил хәзрәт сөйли белә инде. Ярар, моннан сорыйлар, Эй, хәзрәт, үзең сөйләп йөрдең, үзең шундый хәлдә. Мин әле җарый, ди, мөфти җилкәсендә басып торам, ди. Без әле мөфти җилкәсендә басып торабыз, Аллага шөкер. Әйе. Ләкин икенче хәзрәт турында бераз җиңелрәк хәл. Аллаһ Тәгалә аннан сорый икән, Менә син бит инде үзең дә сөйләп йөргәнсең, үзең бик үтәмәдең бит, ди. Беләсезме нәрсә ди ул? Ну мин һәрвакытта да сине мактап дога кылып башладым вәгазьне, ди. Шуның белән мин күрсәтергә теләдем, мин гаебем бар инде, мин гөнаһлы инде. Но минем ниятем Аллаһның динен ирештерергә иде, бүтән бер ниятем юк иде. Шул нияте өчен җәннәткә була, керә. Өметегезне өзмәгез, миннән булмый дип әйтмәгез. Һәрберегез сез вәгазьче. Һәрберегез сез мөселман. Һәрберегездә күңелегездә Аллаһ Тәгалә бар. Менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте бит, Бәллигъ анни вәләү ая, бер аять булса да ирештер син дип. Бер аять кенә. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин дигән аятьнең мәгънәсен сөйләсәң дә күпме савап эшлисең син. Балаларыгызга шуны өйрәтегез. Иншалла, әхел җәннәттән булырсыз. Хуҗа Насретдин шулай чыккан, беләсезме нәрсә сөйлим ди. Ишеткән бармы? Юк, юк. Бөтен кеше әйтә, белмибез диләр икән. Алайса белгәч килерсез ди. Тегеләр китаплар актара башладылар, укый башладылар бит нәрсә булса да. Нәрсәдер әйтергә кирәк бит киләсе дәрескә. Хуҗа Насретдин чыкты да, хәзер беләсезме нәрсә сөйлим ди. Тегеләр нәрсә әйтергә дә белмиләр. Яртысы әйтә беләбез ди, яртысы әйтә белмибез ди. Алайса белгәннәр белми торганнарга сөйли торсын ди. Ахырда әйтә, хәзер беләсезме нәрсә сөйлим ди, өченче дәрестә инде. Бөтен нәрсә, нәрсә әйтергә дә белмиләр. Ну, беләбез инде, мин алайса сөйләп тормыйм, ди. Менә шундый теге конфуз булмасын инде. Шундый көлкеле хәлдә калмаска иде безгә дә. Хуҗа Насретдин ул булган шәхес, чыннан да яшәгән шәхес, әмма ләкин ул чыннан да бик хикмәтле зат булган. Чыннан да бик хикмәтле зат булган һәм аның бөтен менә шушы шаярулары хакыйкать белән бәйле иде. Сораулар юкмы бүтән? Ярар, өйгә кайтабыз, бәлеш ашарга. Алланың рәхмәте яусын. Сәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.